Кышкы табигать, аңа сокланмыйча мөмкин түгел. Гаҗәеп гүзәллекне сүзләр белән тасвирлавы авыр булса да алынып карыйсы иде. Кыш диюгә аклык күз алдына килә. Дөрес аны күрү, тою зур бәхет. Ә карның аклыгы төрле төсләргә кергәнен рәссам гына җиткерә аладыр. Әнә бит, зәңгәр һавага ак юл ята. Ә менә ак карга салган эз зәңгәр төс ала. Бер караганда һәр кеше үзенчә рәссам һәм ул табигатьне үзенчә күрә, яратадыр. Моның белән килешми булмый. Ә шулай да безнең кыш башка инде, бер җирнекенә дә ошамаган. Менә шушы күренешкә карап кына да аның битне чиметкән ачы җилкәен дә, күзләрдән мөлдерәтеп яшь чыгарган җим-җим карын да тоясың. Шулай бит, тоясың. Җанга рәхәтлек бирүче саф һава, колакны, күңелне иркәли торган тынлык, күзне камаштыргыч ап-ак карны кыш көне без фәкать авылларда гына күрә алабыз. Хәзер без Казан арты, Арча районы Наласа авылында. Наласа диюгә колакта менә шушы халык җыры яңгырый башлавы гаҗәп түгел. Әле аны көйләсәң сүзләре дә тезелә. Әйе, һәр төбәкнең үзенә хас аерым гүзәллеге, җыры, мөхите бар. Әллә кайлардан манарасы белән сәламләүче Аллаһ йорты. 1992 елда нигез салынды шушы мәчеткә. Бүгенге көндә Наласа авылында шушы мәхәлләбездә дингә караш елдан-ел үсә. Бүгенге көндә җомга намазларыбызны ирләребездә елдан-ел күбрәк тартылалар. 6 класс балалар укытыла һәм өлкәннәргә дини дәресләр биреп баралар. Мәчетнең тарихына килгән вакытта минем әйтәсем килә, шушы мәчет төзелде. Менә колхоз ярдәме белән председатель дип әйтим, Ибраһим улы Василның хезмәте белән шулай ук авылыбызның иганәчеләре, авылыбызның халкыда ярдәм иткәндә шушындый күркәм, зур, матур мәчет төзелде. Мин моны әйтмичә калдыра алмыйм. Без Хөсния апаның, Габдрәшит хәзрәтнең дәвамчылары булып инде. Хәзер балаларны да, шулай ук өлкәннәрне дә укытуны дәвам итәбез. Алга табада шушы дини яктан, дини тәрбия бирүдән авылыбыз да ислам нуры, Коръән нуры таралыр Алла бирсә алга табада. Нинди теләк телик сезгә, исән саулык телик сезгә. Теләп Аллаһ бәрәкәтен, хәер-дуа кылыйк сезгә. Мөнәҗәт сүзен гарәп сүзеннән тәрҗемә иткәндә, ул Аллаһ Тәгаләгә ялвару, сыйыну, ярдәм сорау дигән мәгънәне аңлата. Ул үзенә күрә бер дәгъвәт, шулай ук дини тәрбия инде ул. Хакка дошман әйләмәсен, уқы Коръән илә намаз. Бүген без бер көн дәвамында Татарстанның Арча районы Наласа авылы тормышы белән яшәп карарга булдык. Билгеле һәр ишеткәнне, атлаган адымыбызны сезгә җиткереп. Һәрбер авылның үз йөзе, үз кызыклы атамалары. Мәсәлән, Наласа авылында 5 урам бар. Югары ыш, түбән ыш. Менә мәсәлән бу аръяк. Ә безнең каршыбызда бик кызыклы халык телендә йөри торган урам. Аның исеме Бузау киртә икән. Ни өчен бузау киртә? Җавап бик гади. Патша заманында уңайлы урын булу сәбәпле монда бузауларны киртәләп тоткан булганнар. 1909 елны беренче кеше йорт салган һәм урам оешып киткән. Наласа авылының калган 4 урамы бик озын икән. Алар 1 километр ярым, 2 километрга хәтле сузыла. Менә без әле яшьләр урамыннан атлыйбыз сезнең белән. Бу урам инде кайсыдыр елларда, моннан 20-25 ел элегрәк инде төзелгән урам. Монда барлык яшьләр үзләре әти-әниләреннән, абыйларыннан аерылып, башка чыгып салынган йортларда яшиләр. Инде бу менә шушы урамда безнең Наласа урта мәктәбе. Димәк, хәзер мәктәпкә кагылып чыгарга кирәк. Мәктәпле авылның киләчәге бар. Безнең Наласа урта мәктәбе 1980 елда ачылган. Менә инде безне сөендереп, укучыларны, авыл халкын сөендереп, безнең инде 2016 елда мәктәбебез ныклап төзекләндерелде. Бүгенге көндә мәктәбебездә 60 бала белем ала. Безнең инде шушы як зонада база мәктәбе булып тора мәктәбебез.
Мәктәбебездә аларга 21 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Инде укыту эшенә килгәндә, безнең быелгысы елны район буенча рейтингтан Аласа урта мәктәбе беренче урында тора. Безнең математика, рус теле фәннәре буенча шулай ук күрсәткечләребез югары. Районда беренче урын, республика күрсәткечләреннән югары. Инде физкультура һәм инде балаларны сәламәтләндерүгә килгәндә инде безнең инде мәктәбебездә татарча көрәш түгәрәге алып барыла. Шулай ук инде әйтеп китәсем килә, Аласа авылы үзенең электән көрәшчеләре белән дан тоткан авыл, шуңа күрә мәктәбебездә дә инде бу традицияны саклыйлар. Мәктәптә барлык фәннәр дә ана телендә укытыла. Бөтен яклап уңышларга ирешүнең сәбәбе шул диләр укытучылар. Укучыларга килгәндә чын белемле дә, талантлы да алар. Баянчылары, курайчылары да бар. Камила Нәҗметдинова мәсәлән пьеса язган, мәктәп укучылары, укытучылары белән аны сәхнәләштергәннәр. Мин беренче пьесамны язган пьесамны теге елны Илһам бәйгесенә җибәргән идем. Шуннан соң бу елны тагын Илһамлы каләмдә җибәргән идем. Анда икенче урын алдым һәм быел да шулай ук Илһам бәйгесенә җибәрдем. Нәкъ пьеса язу уе каян килде? Мин Туфан Миңнуллинның китабын укыган идем. Шуннан соң хәйсләнеп киттем дә. Аның язган спектаклен куюлары да балалар өчен горурлану булды үзебезнең мәктәбебез укучысы белән. Спектакль бит инде балалар тормышыннан алынган. Нәкъ шуларның тормышын сүрәтли, шулар арасында барган вакыйга. Кая йөрисең син? Синең эшең борчылып, күләм дип торам. Әбекәем, ачуланма инде. Кем көне буе күл буенда утыра инде? Уйланып тордым, әби. Барысы турында да уйландым. Нәрсә уйладың? Нәрсә сөйлисең син? Мин Казанга китәм. Бер сездә мисең инде. Минем Гариф эшкә барышлый Тансылуны күргән. Күлләрне кайтып бара иде. Менә әлегә шалтыратты. Хай Алла, гайбәт сөйләүдә башлыгы чыкмый инде. Тансылу бит бер генә начарлыкларда эшләп бирми. Әнисе үлгәннән соң җаным кая бардым. Киләчәктә укучыларымның алдынгы карашлы, укымышлы булуларын, белемле булуларын, туган авылыбызны яратуларын, онытмауларын, укуларын, яшәүләрен телим. Әйе, һәр иҗат эшендә дә укучыларның авылларына мәхәббәт сугарылган. Бу тәрбиядән тора шул. Ап-ак салкын кышларың да матур. Адашасы килә буранда. Шу, тыңлалы, кем соң уйнап килә? Наласаның киен урамда. Эздерепләр уйный әнә егет. Моңнар аңа күчкән буыннан. Ни тотса да гөлләр булып тама. Бар эш килә аның кулыннан. Барлык кешең зур бер тарих синең. Тарихтан сытма изеңне. Ярый әле Наласада туып, үскәнмен дип уйлыйм үземне. Аласа авылы тарихы мәктәп музеенда саклана. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк диләр. Без бүгенге көндә авылыбызның тарихын тулысынча барладык дип шатланып әйтә алабыз. 2007 елда безнең җәмәгатьчелек советы төзелде авылда һәм аның максаты авылның музеен булдыру, авыл турында китап чыгару һәм документаль фильм төшерү иде. Бу чорда безнең инде күмәк хуҗалык белән Исмәгыйлев Рафил Рәис улы җитәкчелек итә иде. Бу аның инициативасы белән эшләнде һәм шулай ук инде бүгенге көндә Арча хәбәрләре газетасының редакторы Насыйбуллин Исрафил Рәхмәтулла улы бу эшне башлап җибәрүчеләрдән булдылар. Авылыбызның тарихын барлауда безнең инде Рәшит Галләм, Марсель Әхмәтҗанов зур хезмәт куйдылар. Бу авылга нигез салыну безнең 15 гасыр ахырына туры килә. Һәм безнең инде
тарихи чыганаклардан чыгып без әйтә алабыз инде, Нократ буеннан татарлар православие диненә күчүдән качып, алар шушы Наласа җирлегенә килеп урнашканнар дип. Наласа сүзе бу инде төрле топонимнардан ясалган дип әйтелә. Менә бу Киров өлкәсендә бүгенге көндә дә Ноли дигән елга булган һәм монда инде элеккеге авыл исемнәре Са, Су кушымчалары кушып ясалган бит инде. Һәм менә шушы Налису сүзеннән Наласа сүзе килеп чыккан дигән фараз бар. Безнең борынгы бабаларыбыз монда инде игенчелек һәм терлекчелек белән шөгыльләнгәннәр. Безнең инде экспонатлар 2000 еллардан инде тупланып килә иде. Аны инде безнең шушы мәктәптә гомер буе тарих һәм география фәне укыткан Габдрахманова Лилия Рифкать кызы җитәкләде. Музеебызда бүгенге көндә 848 экспонат исәптә тора. Алар инде төрле бүлекләр буенча урын алганнар. Менә монда инде сез күреп китә аласыз. Палеонтология бүлеге, нәкъ шушы Орча районы территориясеннән табылган табылдыклар һәм күбесе безнең авыл җирлегеннән табылган. Наласа төбәге элегелектән көрәшчеләр белән дан тоткан. Шундый көрәшчеләребезнең берсе ул Закиров Әхәт Закир улы. Аның хөрмәтенә инде без ел сайын яшь көрәшчеләр белән бәйгеләр үткәреп киләбез. Биек җиңүнең 70 еллыгына багышлап безнең мәктәптә бик күп чаралар үткәрелде. Шушы чараларга әзерләнгән вакытта без үзебезгә тагын бер ачыш ясадык дип әйтәсе килә. Бу безнең Советлар Союзы герое исеменә тәкъдим ителгән Закиров Рауил Гариф улының батырлыкларын тагын бер кат өйрәндек. Подвиг народа сайтыннан аның справкаларын, шулай ук наградной листларын алганнан соң без аның шушы кылган сугыш кырындагы кылган батырлыклары өчен аның Советлар Союзы герое исеменә тәкъдим ителгәнлеген өйрәндек. Кызганыч, аңа Советлар Союзы герое исеме бирелмәгән, ләкин ул безнең өчен барбер дә герой булып кала. Наласа урта мәктәбе музеендагы менә әлеге фотосурәткә аерым тукталмыйча мөмкин түгел. Ул инде патша заманыннан килгән, 1911 елга. Ә уртада сурәтләнгән кеше Хәсәнов Хаким шушы авыл кешесе. Без Татарстанның Орча районы Наласа авылында. Гомер-гомергә татар авылларында кич кырын гармон моңы яңгыраган. Кичке уенга чыккан яшьләр тараткан ул моңны. Бүген билгеле мөхит башкарак, тик бу гармончылар юк дигән сүз түгел. Наласа авылы ул үзенең җыры булган кебек, аның үзенең моңы, үзенең баянчылары постоянно бар, менә яңалары үсеп килә. Бүгенге көндә минем 9 укучым бар. Алар баян түгәрәгенә, өстәмә аннары гитара түгәрәгенә менә хәзер соңгы елларда бик теләп йөри башладылар. Башта минем баба уйный торган булган, соң әти миңа да шулай итеп уйнарсың диде бабай кебек. Гармон кем алып бирде? Әйе, бабайдан калды. Наласада бик эшчән булган тырыш халык. Шулай алар җырга, моңга да бик оста. Кулларыннан килмәгән бер эш тә юк. Әлбәттә инде безнең түгәрәккә җиргән бөтен бала да музыкант булып китә дигән сүз түгел, ләкин дә алар үзләрен төрле мәҗлесләрдә, кунакларда күрсәтә алар инде белгән һөнәрләрен. Бер кайчан да начар юлга, музыка белән шөгыльләнгән бала начар юлга басмый дип әйтәсе килә.
Наласаның үзендә 229 хуҗалык исәпләнә. Әлбәттә, инде бу безнең көндәлек яши торган хуҗалыклар. Аннан тыш әле безнең дача рәвешендәге йортларыбыз да бар. 17ләп Казаннан җәйге сезонда 5 ай яшәү өчен кайталар инде монда өлкәннәр. Анда йортларыбыз да бар. Наласа ул инде ул борынгы авыл, аның тарихы бик зур. Ә менә халык, авыл халкы нәрсә белән шөгыльләнә? Авыл халкы бүгенге көндә инде бездә игенче агрофирмасы бик яхшы гына эшләп килә. Халыкның анда эшләре бар. Аннары соң безгә инде шәһәр, Арча шәһәре якын, шулай ук Арчага да йөреп эшләүчеләребез бар. Аннары соң үзебезнең җирлегебездә үз эшләре белән шөгыльләнүчеләр бар. Наласа авылында лимонад ясый торган цех та бар. Билгеле инде бу авыл халкына эш дигән сүз. Менә бүген мин дә ялландым. Этеп кертеп җибәрәбез, шулай бит? Дөрес эшләдемме? Ярар. Наласа авылында үз эшләрен булдырган гаиләләр байтак, яшьләр күбесе шулай гомер итә икән. Юл уңаеннан без Мөхетдиновлар гаиләсенә кагылып чыгарга булдык. Авылда эшлим пока, сварщик булып, монда үземнең цехымда, һәм, в основном металлообработка белән шөгыльләнәм дип әйтсәң була. Чөнки именно сварка эшләре генә түгел, ягъни мәсәлән, калай кисү, чәчәк ясау һәм калайлар бөгү эшләре белән шөгыльләнәбез. Авылны бик яратам. Авыл йөрәкле малай дисәгез дә була. Авылның һавасын, тәмле суларын шәһәрдә булды, тордык башта. Язлар җиткәч, җәйләр җиткәч, күңел чыдамыйча, йөрәк авылга ашкына. Кышлар булып ишеп кайтасы килә. Әниләремне ташлап чыгып китәсем килмәде. Бердән-бер малай булгач, минем уйлавымча, әниләремнең соңгы көннәрендә бер кашык суны мин каптырырга тиештер инде. Андый уйлар да бар иде. Аллага шөкер, менә хәзерге бүгенге караштан чыгып күз аллаганда, авылыбыз киләчәктә дә шундый матур, зур булыр, тагын да ишәер, тагын да зурайыр дип уйлыйм. Безнең балаларыбызга да уйнарга иптәшләр, дуслар күп булыр, мәктәптә укыганда да. Без дә ике малай белән генә тукталып калмасбыз дип уйлыйм. Планнар судан, Аллага шөкер, рәхәтләнеп яшибез авылда. 4 буын гомер итәләр алар. Гаиләнең иң хөрмәтле кешесе әбиләре. Түрдә елмаеп утыра. Таза сау яшәсеннәр, тыныч булсыннар. Бер мәшәкатьсез, хәвеф-хәтәрсез, Ходай илләргә, җилләргә тынычлыклар биреп, һәммәсе бергә тату яшәсеннәр. Мин инде менә шушы йортта туган, инде кайбер кешеләр шифаханәдә, больницада туган дия, мин менә шушы йортта туган. Әле ул әби кулына туган бала дип әйтим инде мин, әле ул өстәл әле дә исән саудай. Әни менә шушында килен булып төшкән, әти шушы өйдә туган. Мин инде бик бәхетле, кичкенәдән инде шушында без төшәйдек. Без шушында әбинең оныклары менә шулай итеп җыйналып, унышар бала җыйналып, менә шулай итеп гел шушында була идек инде. Гел шушында уйный идек. Без өйгә кайтканчы, мин инде үзебезнең өйгә кайтканчы мин монда кайта идем. Мәктәпкә барганда да бездә шундый гадәт бар иде. Biz инде иске урамда торабыз. Без иртәнге сәгать 6-да торып, әбиләргә чәй эчәргә төшәйдек. Хәзер инде менә Аллага шөкер, әбинең ыныкчыклары да 19. Без инде барыбыз да диярлек инде ыныклары башлы күзле булдык. Һәрберебезнең дә инде 2 бала бар, кайберләр безнеке 3 бала. Менә шулай итеп матур итеп яшибез. Аллага шөкер, менә шушы авылда гына Мөхетдиновлар гаиләсе, Мөхетдиновлар династиясе дигән династия яши, һәм алар минемчә бик матур яшиләр, бәхетле яшиләр. Һәм дә инде авылда яшәүебез белән без горурланабыз. Чөнки Наласа авылы ул инде җырларда җырланган, һәм инде башкаларга, күпләргә үрнәк булырлык авыл, һәм без шуның өчен тырышачакбыз да, һәм бергәләп менә шулай итеп яшәячәкбез. Байлыгы аның халкы. Хәзер без бик данлыклы, кызыклы гаиләдә кунакта, Хөсәйновларда. Минем янымда Гөлфия Гали кызы Хөсәйнова. Ул 35 ел гомерен фермада эшләп үткәргән, хезмәт ветераны. Үзенең беренче бүләген 1971 елны алган. Гөлфия ханым, үзегезнең гаилә тарихын сөйләп китсәгез.
Мин шушы Наласа авылында туып үстем. 6 бала булдык. 62-63 елларда 8 еллык мәктәпне тәмамлап, бозау фирмасына эшкә бардым. 2 ел бозаулар караганнан соң яп-яш кыз балага 25 сыерны шанып тапшыралар. Шуннан бирле ул сыер савучы булып, үзен авыл хезмәте, тормышы белән ныклап бәйли. Әти гомер буе тракторда эшләде. Алдынгы тракторист булды. Авылның беренче трактористы, беренче комбайнеры дисәң дә ярый. Әнием төрле эшләрдә эшләде. Сугыш вакытында ул яшьле балаларын карады. Икесе дә бик тырышлар иде. Шуңа күрә безне дә авылны яратырга, колхозны яратырга дип тәрбияләделәр. Гөлфия Гали кызы үз балаларын, оныкларын да шул үгет нәсихәт белән үстерә. Иң бәхетле әби, иң бәхетле әни мин. Бик канәгать. Авылыбызны бик яратам. Килинем бик әйбәт, улым бик әйбәт. Мин бәхетле әни дип беләм үземне, бәхетле әби дип. Билгеле инде әбинең тәмле ашлары беркемне дә битараф калдыра алмый. Әни безнең бик тәмле пешерә милли ризыкларны, без аңа бик рәхмәтле. Наласа авылында бик яратып бәлеш пешерәләр. Һәрбер килгән кунакны бәлеш белән сыйлыйлар. Менә бүген мин сезгә ит бәлеше пешереп күрсәтәм. Тышы өчен ярты литрлы банкага мин бер күкәйне сатам, бер кашык майонезны салам, 200 грамм сыер майы салам. Менә инде мин бу камырны әзерләп куйдым. Биш өчен бозау ите турадым, каз ите турадым. Алай тагын да тәмле була. Майын да күбрәк салдым, суган күп итеп кирәк. Менә хәзер безнең табабыз әзер, аңа май тирәбез дә. Хәзер бәлешнең астын ясыйбыз. Менә шушы актастымал белән мин табаның кырыен чырнап куям. Бу камырны куйгач киселмәсен өчен. Уртасын кисеп алабыз, бәлеш пешсен өчен. Уртасыннан кисеп алабыз да, менә булай тирбәзерәк камырны табага тиеп ябыштырыбрак куябыз. Шуңа күрә шулпасы төшми, бик әйбәт кенә пешә. Тизрәк пешә. Менә эшлекне салам инде хәзер. Кирәк булса шулпа саласың, үзе монда тишек калдырабыз инде. Хәзер бәлешнең өстен майлыйбыз да мишкә куябыз. Сәгать ярымнан ул өлгер була. Менә безнең бәлешебез әзер дә булды. Халкыма, барлык кешеләргә саулык, сәламәтлек, тазалык, тынычлык телим. Гаҗәеп кешеләр яши икән Наласада. Шул дәрәҗәдә авылларын яраткан яшьләр белән очрашу безгә яңа хисләр өстәде. Татар авылларының киләчәге ышанычлы кулларда. Мин кичкенәдән үзем авыл кызы. Мин авылымны, үземнең туган авылымны бик яратам. Минем туган авылым Апас авылы, аның тауларына менеп, аның шишмә суларын эчеп, мин шуның тауларында шуып, суларында кыйнып үскән бала. Без 83 елда тормыш иптәшем белән гаилә корганда, авылда 9 туй булды. Аның 8-е шәһәргә китте. Без генә авылда калдык. Ләкин менә шул вакытта ук инде мин үземә планга куйган идем. Мин башлангыч мәктәптә эшләдем. Балаларны шушы авылны яратырга тәрбияләп, минем укыткан укучыларым барысы да диярлек менә үзебезнең шушы үзләренең авылларында калдылар инде Урта Береза авылында. Менә аларга тәрбия бирә белсәң, менә аның иң төп нишкәлеге авылның. Шушы авылны яратырга, балаларны тәрбияле белү. Әти әни нәсихәте. Әлбәттә, Наласа халкын мин бик хөрмәт итәм. Алар минем шундай активлар, без менә зиратларда мәләр үткәрәбез. Халыклар белән очрашу үткәрәбез. Алар киләләр, мәдәниятка киләләр, тартыралар. Мин әйткән һәрбер сүзне алар тыңлыйлар. Без менә шушындагы оешмалар белән, бөтен халык белән бердәм булып эшлибез. Мин инде үземнең җирлек халкыма бүгенге көндә иң беренче сәламәтлек телим. Икенчедән, алар инде менә шул хәтле авылны яраталар икән, инде балаларына да шушы ук тәрбияне бирсеннәр. Менә балага кичкенәдән тәрбияне, авылны ярата торган һәм шушы авылда кала торган нигезне саклый торган балалар тәрбияләсәң, менә безнең заманда бит шулай булды. Төпчек бала төп нигездә калырга тиеш дигән. Менә шушы асылны аңлап,
шушы асылны тәрбияләп, шуны балалар бакчасында дәвам итеп, мектептә дәвам итеп, балаларны тәрбияләсәк, һичшиксез безнең балаларыбыз үзебезнең авылларга торырга кайтачак. Ни өчен дигәндә, хәзер бүгенге көндә безнең газыбыз бар, суыбыз бар, канализацияларыбыз бар, йорт җирләр искиткеч. Халык шул хәтле мул һәм матур яши. Без моңа инандык. Бәхет өчен күп кирәк түгел. Үзеңнең туган җиреңдә яшәү, хезмәт итүдер бәлки. Иң мөһиме үзеңне кирәкле санау. Туганлык хисе, ата-ана хөрмәте, иман нуры барысы да бар Налас авылында. Бу гомергә милләтебезгә хас сыйфатлар. Рәхмәт сиңа халкым.